Исәнмесез, кадерле кунаклар? Здравствуйте, дорогие гости! Зәйбездә Сабантуй бәйрәме гөрли. Халкыбызның милли бәйрәме гадәттәгечә Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында уза. Милли бәйрәмнең Россия көне алдыннан узуы да игътибарга лаек. Бәйрәмгә килгән хөрмәтле кунакларны милли ризыклар, моңлы көйләр белән каршы алдылар. Районыбыз басу кырларында эшләгән заманча куәтле язгы кыр эшләре техникалары белән дә кызыксынучылар күп булды. Паркка төшү урынында районда яшәүче халыклар татар, рус, чуаш, керәшен йортлары булдырылган. Аларда кул эшләре, гореф-гадәтләрне чагылтырган эшләнмәләр урын алган. Мәдәният йортлары коллективлары кунакларны милли ашлар белән сыйлады. Субух Рафиков исемендәге китапхана хезмәткәрләре Зәй шәһәренең 370 еллык уңаеннан күргәзмә әзерләгән. Сабан туе! Җиң сызганып көткән туй! Көрәшеп җир селкеткән туй! Ил көчен белгерткән туй! Бәйрәмне тантаналы ачу өлешендә театральләштерелгән җир биюләр белән үрелгән халкыбызның милли бәйрәме Сабантуй композициясе тантана итте. Сабантуй бәйрәме белән зәйлеләрне район башлыгы Разиф Кәримов котлады. Без бүген шушы мәйданда җыела алуыбыз, халкыбызның гасырлардан килгән Сабантуйын бергәләшеп бәйрәм итә алуыбыз белән бәхетле. Күгебез аяз, табыннарыбыз мул, бәйрәмебез мүбәрәк булсын. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов исеменнән президент аппараты җитәкчесе урынбасары Игорь Савельев тәбрикләү сүзләре ишеттерде. На протяжении почти 4 веков здесь всегда жили талантливые, трудолюбивые и особенно очень примечательно для нас неравнодушные люди, всегда имеющие свою оценку с происходящим событием. Я уверен, что и даже в этих непростых условиях Заинск не только выстоит, но и будет развиваться. Зәйлеләрне Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Илшат Әминов һәм башка дәрәҗәле кунаклар котлады. Районыбыз үсешенә зур өлеш керткән төрле тармак хезмәткәрләре бүләкләнү өчен бер-бер артлы сәхнәгә чыкты. Валиахметову Ильдару Мурзагитовичу, главному инженеру общества с ограниченной ответственностью агрофирма «Заинский сахар». Сабантуй бәйрәмдә төп игътибар авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен хөрмәтләүгә бирелә. Язгы чәчү кампаниясе барышында көнне төнгә ялгап эшләгән. Ел уңышына нигез салучы аграрийлар һәртөрле мактауга лаек. Бу уңайдан районыбызның авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре мәйдан түренә бүләкләү тантанасына чакырыла. Флаг Сабантуя поднять! Икемең дә 22 елның кыр батыры исеменә быел Восток агрофирмасына Дмитрий Зайцев лаек булды. Аңа автомобиль ачкычы һәм тәкә бирелде. 15 лет не прерываю вот последних. Первые года весной сеял, осенью на комбайне работал. Вот так. Я сам даже не ожидал, что так получится. Погода позволила вроде, вот все. Успел. Милли бәйрәмебездә халык уеннарына да зур урын бирелде. Сабантуйга гына хас капчык сугышы, капчык киеп йөгерү, чүлмәк вату, баганан башына менү һәм башка уеннарда һәркем катнаша һәм үз осталыгын җитезлеген сыный алды. Инде менә ничә ел татар халкының милли бәйрәме Сабантуй Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында уздырыла. Бирегә кунаклар җыелган, зәйлеләр килгән, рәхәтләнеп ял итәләр, күңел ачалар. Быел Зәй районы беренчеләрдән булып язгы кыр эшләрен тәмамланды. Шуңа күрә Сабантуй бәйрәмен дә горурланып уздыралар. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.